Илсия, яхшы буласың килсә, үләргә кирәк. Тоталар да теге, менә бу җырның моңы кая? Менә бу Илсия бигрәк моңсыз инде. Бу соң татарга гына хасмыни? Юк, татарга гына хас түгел. Читтән караганда эстрада артистлары бик бай кебек. Керә торган керемемнең бер 70% яңадан шушы сәхнәгә кереп китеп бара. 2 метрлы улым утыра, кайткан саен әни ашыйсы килә ди. Татар теле это очень круто дигән әйбер калырга тиеш. Азатлыкның минемчә студиясендәге сөйләшүләрне без татар башкортның иҗтимагый тормышында азмы күпме, әмма барыбер күренекле урын алып торган берәр абруйлы шәхестән соңгы атна-ун көн эчендә булган вакыйгаларга, төрле белдерүләргә карашын белү өчен максатында башлап җибәргән идек. Җәйге тормыш моңа бераз үзгәрешләр кертте әлбәттә. Әлегә кадәр без бер төп теманы алып, сөйләшүләрне шуның тирәсендә кырып килдек. Бүген исә исәп башлангыч форматка кайтып карау. Салмак җәй тәмамланды. Киләсе атнада инде көн озынлыгы төннекеннән кыскарак була башлаячак. Сентябрь айы шактый кызыклы да, кайберләре хәтта кайгылы да вакыйгаларга бай булды. Президент сайлауы дисеңме, танылган җырчы Хәмдүнә Тимергалиева вафаты, зәхмәт вирусның тагын башын күтәрергә тырышуы. Булар хакында без бүген күренекле җырчы Илсия Бәдретдинова белән сөйләшәбез. Аның фикерләре тамашачыбызга кызыктыр дип уйлыйм. Хәерле көннәр, Илсия. Хәерле матур көннәр. Беренче сорауны югарыда телгә алмаган башка бер вакыйга турында бирим әле. Президент сайлауына берничә көн кала, үзен оппозиция активисты итеп таныткан Навальный фонды Татарстан турында махсус тикшеренү үткәреп бер видео чыгарды. Карый алдыгызмы аны? Гәйе күрдем. Бу күренде инде безгә дә максатчан сайлау алдыннан Миңнехановка югары җитәкчелеккә каршы эшләнгән эш булса да, һөҗүм бар Татарстанга ясалды. Ярар, урыс активистларының шовинизмлар, демократмы, татарга мөнәсәбәтләре әллә ни аерылмый. Мине башка бер нәрсә җәлеп итте. Үз татарларыбыз дәррәү диярлек Миңнехановны якларга кереште. Һәм аларның төп фикере шундый иде. Урлашса да үзебезнеке, бар Русиядә шулай, элит урлы икән димәк, әле акча читкә китмей үзебездә кала дигәнрәк. Хәтта яшьләр арасында да, без бит инде алар яңа буын, алар коррупцияны кабул итми, заманча фикерле дип уйларга яратабыз. Менә алар арасында да татар сияси элитасының коррупциясенә мөнәсәбәт бик толерант булып чыкты. Карагыз әле, мин әңгәмәнең башыннан ук әйтеп куйым, мин бары тик иҗат кешесе һәм ниндидер җитди сәяси темаларга сөйләшергә, бәлки аның хәтлек белемем дә юктыр, аның хәтлек хәбәрдар да түгелдер бәлки. Ләкин әйтәсе килә, мин гастрольләрдә бик күп йөрим һәм бик еш чагыштырам. Башка шәһәрләр белән чагыштырам, башка республикалар белән, башка регионнар белән чагыштырам һәм һәр юлы бер фикергә килеп кайтам, бездә күпкә яхшырак. Әлбәттә, әбиләрдән, бабайлардан калган шундый бер кызык кына сүз бар татарларда, кемнең кулында шуның авызында диләр. Бысын да инкар итеп булмый. Ләкин ничек кенә булмасын, безнең республикада бүген көндә тотрыклылык саклана һәм бу минем өчен бик мөһим. Мин шушында яши торган кеше буларак та һәм әни кеше буларак та мин канәгать. Һәм ниндидер тирәнгә кереп нәрсәдер сөйләп утырасым килми. Мин үз исемемнән әйтәм, мин сайлауга бардым һәм мин Миңнеханов өчен тавыш бирдем. Чөнки кандидатлар арасында башка президент булырлык дәрәҗәдәге башка кандидатураны тапмадым. Монда беләсезме, сүз хәтта Миңнехановның үзе турында түгел, һәм Татарстандагы тотрыклылык, анда чыннан да суверенлык ул үзенең җимешләрен китерде. Кемгәдер күбрәк, кемгәдер азрак, ләкин ул җимешләр бар һәм аларны күрергә кирәк. Ләкин минем сорау менә бу бигрәк тә безнең яшь буыныбызның да шушы олылар психологиясенә, менталитетына кереп баруы иде. Ул дөрес микән? Әлбәттә, һәр нәрсәне аерырга кирәк, Татарстанның мөстәкыйльлеге һәм алга китеше. Ләкин әгәр дә ниндидер шундый коррупция фактлары бар икән, аларны күрмәмешкә салышу да ул бит дөрес түгелдер. Чөнки әгәр дә без бүген ярый. Әлбәттә дөрес түгел. Безнең бөтен өмет тә яшьләргә дә, дөресен әйткәндә.
Ләкин теге ниндидер көтүгә ияреп, белер-белмәс фактларны сөйләп утыру да дөрес булмас мөмкин. Әгәр дә чынлап та дәлилли торган фактлары һәм башка үзенчәлекле моментлар бар икән, яшьләр бу турыда әйтергә тиешләрдер дип уйлыйм һәм хуплыйм. Ягъни сезнең өчен аларның ниндә булса позиция булдыру мөһимрәк, әгәр дә ул позиция шактый шикле күренсә дә. Бөтенләй барбер дип карасалар, менә бусы куркынычрак булыр иде. Aşkozgunlar baskan mesken tatar ile Suğaşkına bulmasın biz bugün. Татарның җыр сәхнәсенә сез шактый тешле, сәяси эчтәлекле социаль җырлар белән күтәрелдегез. Менә өметсез юл җырыннан гына да һәрберсеннән сәяси мәгънә ташып торган, караклар салган мәчеттә шайтан үзе намаз укый, килеп җиттек шундый җиргә, сарык бүре булган илгә дигән юллар искә төшә. Мин әле президентка хат дигән җырыгызны да хәтерлим. Бүген дә һәм хәзерге президентка хат язасы итсәгез, анда нинди темаларны күтәрер идегез? Мәсәлән, бүген көндә мин шушылай үк теге гастрольләр белән йөргәннән әйтә алам, әле бездә теге юллар начар урыннар күп. Газ кермәгән урыннар күп. Мәсәлән, анда балалар бакчасында ишеп утыра торган балалар, андый моментлар бар. Шушы коррупция темасында күтәререм. Сораулар шактый булыр иде. Һәм иң беренче чиратта, әлбәттә, тел темасын күтәререм. Мин дә сездән нәкъ шуны сорамакчы идем, чөнки бигрәк тә инде менә без азатлыкта эшләгәч, безнең яктырткан темаларыбызның үзәгендә менә милләт темалары, ул да булса тел, мәгариф, мәдәният, шуңа да татар теле мәсьәләсе милләт язмышында хәл иткеч рольне уйный. Һәм Татарстан җитәкчелеге соңгы еллардагы гамәлләренә караганда бу өлкәдә җитәрлек эш башкармады, киресенчә ничектер читләште дигән хис калды. Мин бу темага бик күп уйладым. Бәлки башкача булдырып булмады микән ни соң, башка чаралары булмады микән дигән җөмлә белән генә акларга тырышам берсен әйткәндә. Әлбәттә, Татарстан җитәкчелеге хәзер... Чөнки, мәсәлән, безнең президентыбыз да үзе шәхсән һәм безнең җитәкчелектә утыра торган 99% җитәкчеләребез, алар барысы да татар һәм авылдан чыккан балалар, теге күрә торып, татар теленә каршы барганнар микән ни соң, шуны яклап булмады микән ни соң, бәлки берәр без белми торган башка әйберләре бардыр дигән формада яклыйм мин, дөресен әйткәндә. Миңа шулай уйлау кулайрак. Менә шул без белеп бетермәгән нәрсәләр, инде элеккеге сорауга кайтып, Навальный фондында күрсәткәннәр булмады микән дигәндә сорау бар. Әгәр дә безнең элита шулай күбрәк моңны, рухны, әхлакны кайгыртасы урынга күбрәк кисә калын айту белән шөгыльләнә икән, әлбәттә, аңа басым ясау мөмкинлекләре дә күбрәк тә, киңрәк тә. Шимәтә торган җырлар дигәннән, моны сезнең элекке, хәзер инде мәрхүм ирегез Илфак Шиһаповка бәйләп аңлатучылар да бар. Янәсе, кыю җырларның сүзләрен Илфак язган, ә инде сезнең юллар аерылгач, бу җырларыгызның текстларында да чагылыш тапкан һәм соңгы елларда күбрәк лирик, күңелгә ятышлы җырлар җырлый башлагансыз. Бу сүзләрдә хаклык бармы? Әлбәттә бар. Без Илфак белән яши башлаганда, миңа 20 яшь һәм хәзерге аңым белән ул вакыттагы җыр текстларына әйләнеп кайтам да, шатлар катам, дөресен әйткәндә, мин әйтәм, шуның кадәрле җитди һәм бик усал текстлар булган икән дип уйлап куям. Хәзер, мәсәлән, минем кайбер фикерләрем андагы җыр сүзләре белән тәңгәлдә килмәскә мөмкин. Хәзер инде мин башка төрлерәк форматта эшлим. Беренчедән, инде чагыштырмача ниндидер алга китеш бар. Һәм икенчедән, мин дә алгаям бит инде. Миңа 40 яшь, һаман сайын андый әйберләр җырлап та йөреп булмас дигән фикергә киләм. Ул элеккеге җырларны сезнең хәзер башкару хокукы бармы? Ул проблема хәл ителдеме? Илфак мәрхүм булганнан соң ул җырларның хокукы күчте 4 кешегә, ягъни мәсәлән Илфакның әнисенә, беренче гаиләсендәге 2 баласына һәм минем улыма, безнең улыбызга. Миндә хокуклар юк.
Ягъни сез теләсәгез дә асылда ул җырларны яңадан башкара алмыйсыз инде. Юк, алай дип әйтмәсем, чөнки миңа каршы килгән кеше дә юк. Мин аларны башкарам. Ләкин болай үзара утырып сөйләшү нисбәтеннән генә. Хәзерге вакытта сезгә текстларны кем яза? Хәзерге вакытта төрле кешеләр, мин мәсәлән, теманы үзем уйлап табам һәм һәрбер җөмләсен тикшереп, бергәләп утырып, бәхәсләшеп, хәбәрләшеп, Ринат Галиаскаров яза, Гөлүсә Шахбан, Гөлнур Корбанова. Менә шулайрак эшләнелә хәзерчә. Менә бу җырны булдыру, җырны тудыру процессы ул ничек бара? Сез анда актив катнашасызмы? Менә бер идея килеп чыкты да, менә булай язык әле, тегеләй әйтик әле дигән сезнең тарафтан менә шундый өстәмәләр буламы? Әлбәттә, миңа авторлар турыдан-туры күзгә карап әйтәләр, Илсия, авырдасың синең белән эшләүләре, нишләпләр әз генә ычкындыр әле, безгә дә ирек бир, менә булайрак итеп карыйсы килә дип. Юк, менә исеменнән алып, соңгы җөмләсенә хәтлек минемчә булырга тиеш. Очрашып, елашып, бетеп, бәхәсләшеп, талашып, дуслашып, кирдәп, мәш килеп бетәбез һәрбер җырны язганда. Ләкин ахыр чиктә менә мин теләгән әйбер килеп чыга. Менә без тел мәсьәләсен инде күтәрдек, шул ук нәрсәне мәдәният турында да әйтеп була. Хәзер халыкның игътибары элеккеге кебек теге ниндидер тирән мәдәният, опера, анда романслар, милли музыканы менә шул юнәлештә тәрәккый итүгә түгел, гади шоу-бизнеска әйләнеп кала. Кешенең татарлыгы хәзер менә шушы татар эстрадасы концертларына йөрүгә тиң инде. Шуңа бәйле. Карагыз әле, менә хәзер сезнең соравыгызда хәтта ниндидер теге бу булай булырга тиеш түгел дигән кебегрәк иттереп яңгырады интонациягызда. Юк, мин сорауга табагына барам һәм бу уңайдан тагын Илфакны искә төшерер идем, чөнки ул аның әйткәнен хәтерлим, татар эстрадасы ул татар милләтен саклап калуның хәзерге чорда бердән-бер юлыдыр да бәлки дигән иде. Менә шуның белән килешәсезме? Килешәм моның белән. Күпме генә мәсәлән анда шушы Instagramга язулар һәм интернет аша мин күреп торам нәрсәләр язганнарын, татар эстрадасын чүп басты, булай булырга тиеш түгел, теге милләтне деградациягә илтә торган әйбер һәм башкасы дип мин килешә алмыйм, чөнки менә мәсәлән шәхсән үземнән генә әйтәм, елына 180 концерт куела икән, аларның бик күбесе чит регионнарда, ниндидер Казакстан чикләренә хәтлек барып, башка монда теге Цельнага китеп дигәндә урнашып калган кешеләр алдында концертлар куябыз. Һәрбер концертымны без татарлар, без бергә булырга тиеш, без горур милләт, безнең бик җитди узганыбыз бар һәм бик якты киләчәгебез булырга тиеш дигән сүзләр белән бетерәм концертларны. Һәм бәлки татарча бер сүз дә аңламаган балалар, яшьләр килеп сиңа кушылып татар концертларында җырлап утыралар икән, бу әйбәт түгелмени соң? Аның өчен чыгып әлем күтәреп урамда йөрергә кирәкме? Безгә булай итегез, тегеләй итегез, бирегез дип әйтеп. Әкрен генә эшләргә кирәк. Һәм яңадан өстәп әйтә алам, яшьләргә алай ярамый, менә булай итәргә кирәк дигән саен алар киресен эшлиләр. Аларга үзләре теләгән продукт бирергә кирәк. Һәм мин бүтән йөрәгем белән каршы ниндидер белгечләр җыелышып утыралар да, тотыналар инде монда татар эстрадасын сүгергә. Текстлары текст түгел, алай түгел, булай түгел. Мин киресен әйтер идем. Татар эстрадасын тыярга ярамый. Без бүген яшьләргә алар теләгән продуктны бирмибез икән, алар тыңлыйлар урыс эстрадасын һәм чит ил эстрадасын. Чөнки аларга һаман түбәтәй киеп, кәләпүш киеп, читек киеп, моңлы җырлар гына тарткан, сузган эстрада аларга кызык түгел. Моны аңларга вакыт. Тоталар да теге, менә бу җырның моңы кая? Менә бу Илсия бигрәк моңсыз инде. Алайга калса, әйдәгез карыйбыз, мәсәлән, Шевчукны алыйк. Кая Шевчукның моңы? Ләкин ул җырчы һәм аның үзенең тамашачысы бар, шулай иттереп карый белергә кирәк. Һаман саен без менә булай булырга тиеш дип кенә яшәп булмый. Бу алга китеш түгел. Бу карашыгыз белән күп кеше килешәдер дип уйлыйм, һәр хәлдә. Кем күбесе килешмиде? Төрле бәхәсләр чыга ала әлбәттә, ләкин бу чыннан да Илфакның сүзләре хак. Бүгенге көндә әгәр дә
milletni, яшьләрне бигрәк тә эстрада җәлеп итә икән, демәк эстрадага игътибарын да арттырырга кирәк. Ләкин бу текстларга карата мөнәсәбәтне дә үзгәртергә тиеш. Ягъни без ул эстрадада яңгыраган җырларга нинди мәгънә бирәбез, нинди сүзләр әйтәбез, нинди идеялар үткәрергә телибез. Бусы белән килешәсезме? Беренчедән, татар яшьләрен татар эстрадасына юнәлтер өчен bu benim карашым. Ниндидер җиңел текстлар белән алар теләгән көйдәге продуктны бирергә кирәк. Аларның күңелләрендә татар теле это очень круто дигән әйбер калырга тиеш. Яшьләрнең күңелендә. Әгәр дә бүгенге көндә мәсәлән анда ниндидер татар дискотекаларында йөзәрләгән, меңәрләгән кешеләр җыелышып, татарча беләме, юкмы татар текстларын җырлап торалар икән, алар әле беренче чиратта ниндидер текст турында һәм фәлсәфилек турында, ниндидер теге үзаң турында башка бер ул гомумән аңламый анда әйберне. Аның күңеленә керә, иң беренче көй керә, шуның белән бергә ияреп татар сүзләре керә. Әгәр дә менә шушы чарадан кайтып киткәндә безнең маңгырт балаларның күңелендә бер генә булса да татар сүзе сеңеп кала икән, бу шундый сүз икән дип. Димәк без инде бик зур эш эшләгәнбез дигән сүз. Соңра biz текстларны әлбәттә җитди текстларга да алыштыра алабыз. Ләкин аның өчен башлар әле алар тулы күләмдә татар эстрадасын яратырга һәм кабул итәргә тиеш. Мин кичә сезнең яңа җырыгызны күрдем, тыңладым. Нәрсә булды сиңа күңел дип атала ул. Һәм ул менә без бүген хәзер сөйләшкән темалар турында, асылда бик матур көй, бик матур сюжет, клипы бик әйбәт эшләнгән. Һәм анда шул мәгънәсендә социаль идея нидер теге бер-береңә ихтирам, бер-береңә мәрхәмәтлелек булу, менә шундый темалар үткәрелә. Һәм бу очракта инде текст ягыннан да, аны башкарып чыгу ягыннан да, видео продукциясын әзерләү ягыннан да менә татар эстрадасына шундый әсәрләр кирәктер дигән фикергә килдем үзем. Мин шәхсән әйтә алам, бүгенге көндә күпме генә орышсалар да, сүксәләр дә, канәгатьсезлек белдерсәләр дә, кайбер белгечләр дип әйтик инде, татар эстрадасы күпкә алга китте хәзер. Инде хәзер сәхнә бизәлешләре дә башка төрле. Мәсәлән, без гастрольләрдә йөри торган җырчылар беребездән беребез арттырып сәхнәне бизәргә тырышабыз. Бу конкуренция һәм бу һичшиксез әйбәт күрсәткеч. Инде костюмнарда бүтән төрле форматта. Инде хәзер аранжировкаларның сыйфаты да бөтенләй бүтән дәрәҗәдә. Һәм бу бик әйбәт. Шушы көннәрдә генә Салават Фәтхетдиновтан татар эстрадасында хәзер шын һөнәри җырчыларга караганда КХТИшниклар күбрәк дигән тәнкыйть ишетелде. Ялгышмасам, сездә заманында нәкъ менә шул югары мәктәптә укып алган кеше, аннары әлбәттә Казандагы сәнгать институтын тәмамладыгыз. Салаватның бу сүзләре татар эстрадасындагы зәвыкны, һөнәри осталык дәрәҗәсен күтәрү кирәклегенә бер ишарә булдымы? Әллә инде аларак буыннан гадәттәгечә үкшәләренә басып килгән яшьрәк алмаштан бераз көнләшү билгесеме? Бик зур хөрмәтем Салават Зәкиевкә. Ул минем устазым беренчедән. Ләкин минем әйтәсе килә, күп очракта мин нәрсә сизәм. Мәсәлән, нидер телевизион тапшырулар вакытында утыраларда бер 3-4 белгеч һәм тотыналар. Мин хәзерге концертларга йөргән тамашачыны аңламыйм. Хәзерге зәвыксыз җырчылар һәм башкасы. Җәмәгать, әйдәгез менә булайрак итеп карыйк әле. Бәлки мин тилерәктер, ләкин мин үземчә күз алыйм бу әйберне. Безнең концертларга, гомумән менә хәзерге заман эстрадасындагы концертларга йөри торган, ассызыклап әйтәм, үз теләге белән билет сатып алып килеп, үзе утыра торган меңәрләгән тамашачы дивана булып, 3 белгеч кенә акыллы була алмый. Халык үзе сайлап ала. Без бит аларны куып китермибез. Һәм мин әйтер идем, без ниндидер мәгънәсез әйбердә эшләмибез. Әгәр дә залда утыра торган 1000 тамашачы синең белән бергә кушылып елап утыра икән, көлеп утыра икән, рәхәтләнеп ял итеп чыгып китә икән, күпмедер проблемаларыннан арынып торып, бу начар дигән сүз минисең. Мин бит мәсәлән менә ниндидер теге опера мәсьәләсендә башка теге югары сәнгать турында минем бер генә дә начар сүз әйткәнем юк. Алар булырга тиеш һәм аларның үзләренең тамашачысы. Мин бик зур ихтирам белән карыйм аларга. Ләкин мин үзебезнең тамашачыларга
Bu halk divanadır indi. Işsız, zevksız degan so'zlarga har vaqtda da qarshi bo'ldim. Ham men buning bilan kelishmayman. Mana degan tomoshachi kerak, eng ishqirsiz, eng yaxshi tomoshachi o'z tilagi bilan keladi. Bir neçə günlük Tatar dünyası jırşı Həmdünə Temirğaliyevini uzatdı. Ninedir fidakar şəxs kitkəndə Tatar özünün kişisini qadrli bilmey, uzata bilmey, tiyişli bəyəli bilmey degan fikirlər görüngələp tura. Bu soň Tatarga gına xasmını? Yo'q, Tatarga gına xos tugul. Bu ko'p millatlarga, balki butun dunyoga da xosdir. Yashaganda kishi umr bo'yina yashar tusildik. Ham bilasizmi, qachondir marhum Xaniya Farhiy bilan intervyu olgan edim onlardan. Ham shol intervyusunda da aytgan so'zlari bor. Ilsiya, yaxshi bo'lasing kelsa, ularga kerak. Mana shu vaqtda gina kimdir seni turida yaxshi silib boshlayacak. Bu bizga qadarlida shulay bo'lgan, ham bizdan so'ng da shulay bo'lacak, qizg'anchlikka qarshi. Endi biraz turmushanroq so'rovga, bu koronavirus degan zahmatni nechagacha kechirasiz? Mart ayında yopib qo'yganlari eng birinchilardan bo'lib, hali hamon o'tiramiz yilmayib qachon ochilirmikan deb, bu endi artistlarga qo'g'latirgan ayber ham nindidir so'rovlar da ko'p, ham hatto yurakning turida nindidir bir o'pka hissi da bor, yashirmayman, chunki eng birinchilardan bo'lib bizni yopib qo'ydilar, ham eng ozoqdan gina bizni ochalar ekan. Bit endi hozir shulda roslandi. Albatta so'rovlar ko'p, nishlabdir 40 ming tomoshachi jiyila turgan maydonlarda charalar o'tib turadi. Ham kinoteatrlar ishli, basseynlar, sport komplekslar ham boshqasi. Shol vaqtda savdo yurtlarında 5-6 ming kishi yuri. Anda koronavirus iyarmi. Konsertlarda ul iyara. Mana men sotsial şilterde ko'rib qoldim, 6 noyabrga sizning albatta konsert belgilangan ekan. Ul bo'lashaqmi? U yarti zalga uzashaq. Menim Şallıda da, Tübenkam shaharında da konsertlarim, Lenиногорскийda alar yarti zalga uzashaq albatta. Chunki menim masalan turkumimda 13 kishi. Bizga shig'imlar yog'idan bek og'ir. Bu hal men oldin o'qaytam, lekin bizning shiqmishidan hali biz qolmadi, chunki Türküm, alarning har birisida ipoteka, kredit, nechikda bo'lsa yasharga kerak. Bunday shimli, tuturuqsiz shirda Tatar jırchilari arasında butunlay yangi bir shovqin taraldi kebek. Qo'ya qarama, alarning shaqtiyi shiltarli marketing, setivoy marketing deyiladi durishcha. Shuning bilan shug'ullanadi. Ya'ni narsada bo'lsa sota, tarata, ham bu aslida Tatar xalqina bek to'g'ri keladi. Endi biz bit zamonida savdogarlar millati bo'lgan. Savdogarlar. Tek şolayda sanat kişilərinin mənə kirib ketüyü neçikdir səyir? Sizdə də şunda ikinçil məslək barmı? Anday tiləyigiz? Yo'q. Men anday birga kirmadim, chunki men sota bilmayman. Anında bitələ özünçəliklər var. Onda da talant bulurga kerak. Men sota bilmayman. Sotgan kishilarga ham o sistemaga kirgan kollegalarıma afarin deb gina aytasi qola. Oshati bo'lmaydi endi. Ultiga tomoshachilar suvga turan, endi onda kishilardan so'zlar eshitilar tura, alay bo'larga tegish tugul, bu bit endi estrada, siz o'rnak bo'larga tegish deb. Amina sen uyda o'tirgan ish bolanga qaytib shuni anglatib qarala, o'g'lim qizim osharga surama, men bit o'rnak bo'larga tegish deb. Ya'ni bu mana Tatar estradasi turunda bugun ko'p сөйләштек. Demakki baribir oxirgi shikda jir bilan gina shug'ullanu, jirchi bo'lu turmush etугә bek tiyishli darajada aqsha ketirmaymi? Mana aydagiz nechik bor shulay сөйлейм hozir. Chetdan qaraganda estrada artistlari bek boy kebek. Alar bek rahat yashaylar kebek, ham bek mullikda bir-birda ishlamishi, kibitdan kibitga, restoranga gina yurib yashaylardir kebek. Shunliqda men masalan mening o'zimning ipa, mening o'zimda 13 kishi, ham men bir kimdan da bir qachonda yordam so'ramadim. So'rarga nasib da bo'lmasin, ham men o'zim ishlayim, o'zim to'ydiram, o'zimga ishlayim, ham shig'imlarim da men o'zimgina bilan. Oshagan tugul to'ragan bilan. Ham mening kira turgan kirimimning bir 70% yamadan shu sahnaga kirib ketib boradi.
Çünkü bugünkü günde mesela şu anda rotasiyalar, televizyon, radyo, şuluk afişalar, başkası arenda, çıkımlar, aşatı, konduru, bir köp eyverler konsertini uyuşturganda. O şitten görünmegene. Hem o tamaşaçılarga görünürge tiyiş de tügülinde elbette. Lakin benim var tek şunu gana eytesi kile. Siz ulagança ok tügül. Yok. Yok, biz yani yaman ma'nada oylamayız, lakin яңа күренешләр бар икән, аларны ничектер күреп аңлыйсы килә. Шуңа күрә дә бу сорау артында менә шул теләк Әлбәттә, кеше ята. яшәргә тырыша. Мин мәсәлән яшермим, шушы коронавирус сәбәпле минем дә төркемдәге җегетләр таксига эшләргә чыгып киттеләр. Кемдер стройкага чыгып китте, башкасы, ну, кем ничек булдыра ала, шулай яшәргә тырыша хәзерге заманда. Siz менә ротация сүзен әйттегез, әлбәттә әле ул мөһим иде. FM радиолары булганда үзеңне танытыр өчен әлбәттә аларда күбрәк әйләнү кирәк иде, җырлау кирәк иде. Хәзер бит бөтенләй башка чор дияр идем, социаль челтәрләр чоры. Һәм сез анда да шактый актив. Гомумән, менә бу яңа чор таләпләренә ничек туры килеп эшлисез? Хәзер тамашачыларның икегә бүленгәнрәк чоры, бер төрләре мәсәлән урта буын һәм яшьрәкләр алар социаль челтәрләрдә күп утырсалар, әле бит безнең өлкән яшьтәге тамашачыларыбыз да бар. Әбиләр, бабайлар, алар барыбер да радио тыңлыйлар, алар телевидение карыйлар һәм алар безнең концертларга йөри торган тамашачы. Алай гына да түгел, соңгы елларда мәсәлән хәзер электрон касса ясадылар концертларга, без инде хәзер тере билетлар сатмыйбыз, алар бөтенесе дә интернет аша бара. Һәм өлкән яшьтәге тамашачыларга бу бик уңайсыз. Озын сүзнең кыскасы, ничек кенә авыр, катлаулы булмасын, сез барыбер иҗатыгызны дәвам итәргә телисез, туктарга җыенмыйсыз, шулай дип аңлыйм, дөрес аңлыйм. Әлбәттә инде, беренчедән монда ике төп сәбәп бар. Беренчедән бу минем яраткан шөгылем. Инде бу минем 17 ел буена эшләгән кәсебем һәм яратып эшләгән кәсебем. Икенчедән минем өемдә 2 метрлы улым утыра. Кайткан сайын әни ашыйсы килә ди. Тагын азатлык дигән җырыгызга кайтып алыйк әле. Һәм шуның белән инде әкренләп әңгәмәне тегәләр бездә. Анда без бит бөек дип күкрәк кага-кага атлый татар тарих зиратына таба дигән сүзләрне хәтерлим. Бу үзенә күрә милләткә ясин чыгу кебегрәк яңгырый. Әлеге мәсьәләдә карашларыгыз үзгәрмәдеме? Нәрсә генә дисәң дә инде хәзер сүз иреге дигән әйбер бар. Теге вакытта кебек бөтен кешеләр дә теге куркып кына, астан гына пышылдап кына безнең авылда шундый бер кызык хәл булган, әби сөйли иде инде моны. Бер көнне дә йөгереп күрше хатыны керде дә, әйтә ди, Зәйнәп, эй Ходаем Зәйнәп, Индира Ганди үлгән икән бит. Bir kimgə də söyləmə indi zinhar üçün. Qayan күрдеңсің, qayan білдіңсің дип сораган идем, телевизордан күрсәттеләр, кызы zinhar мин әйтте дип bir kimgə də әйтмәй. Ганди үлгән дип әйтә. Менә ул вакытта шундыйрак заманнар иде. Бөтенесе дә куркып утыра торган инде үз фикереннән, кешегә күзен күтәреп карарга да куркып утыра торган заманнар инде үтте хәзер. Эшлисе килгән кешегә эштә табып була. Яшим дигән кешегә яши дә ала, әйтәсе сүзен әйтер урыннар да бар хәзер. Шул интернет челтәрендә беркем дә тыя алмый. Эшли торалар менә шул анда. Навальныйга гына карый. Илсия, бүгенге шушы тирән истәлекле дияр идем сөйләшүдә катнашкан өчен сезгә чиксез рәхмәтләр. Мине хөрмәт итеп шушы әңгәмәгә дәшкәнегез өчен безгә зур рәхмәт. Очрашулар насыйп булсын, саулыкта, сәламәтлектә. Амин, амин, шулай булсын. Рәхмәт, рәхмәт. Азатлыкның минемчә студиясенә җырчы Илсия Бәдретдинованы чакыру юкка түгел иде әлбәттә. 1000 еллык башларында татар эстрадасына ул үзенең кыю җырлары, иҗади батырлыгы белән бәреп кергәч тә, милләтнең бүгенге хәлен аек бәяләгән татар җәмәгатьчелеге тарафыннан ул шушы җәмгыятьтәге хәлләрне дөрес һәм тәнкыйти чагылдырып барган бер мораль көзге буларак та кабул ителде. Бүгенге сөйләшү сезгә Илсия Бәдретдинова әле һаман да шушы урынында торамы, юкмы, моны ачыкларга ярдәм иткәндер дип ышанасы килә. Әңгәмәне Кәрим Камал алып барды. Исән-имин торыгыз.